Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Рөхсәт итсәгез, әйдәгез, үзебезнең утырышны башлап җибәрик. Менә инде, сөбханалла, өченче көн бергә эшлибез. Иң беренчедән, сезгә зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Чөнки бүгенге вакытта шулай татар милләте өчен хезмәт итеп, татар булып калып, үзегезнең кайда гына яшәсәгез дә, Рәсәй күләмендәме, чит илләрдәме, монда безнең чакыру буенча ышанып килдегез. Беренче көнне инде без үзебезнең бер программа белән, кичә үзебезнең программа белән эшләп, вакыттан да бер-беребез белән ныклап аралаштык. Һәм инде менә без бу форумны быел беренче тапкыр палата белән бергә үткәрәбез. Шуңа күрә безнең өчен инде бу зур яңа елык. Икенче караганда, пленар утырыш дигәндә, менә без барыбыз да Бәшир Рәмиев исемендәге яңа IT-паркта пленар утырышны үткәрәбез. Хактан да IT-технология дигәндә, без инде Татарстанда беренче тапкыр IT-паркны ачып җибәрдек. Казанда, аннары Чаллыда ачтык, аннары Иннополис шәһәре төзибез хәзер, һәм инде бу безнең өченче IT-парк. Соңгы җиһазлар буенча, соңгы мөмкинлекләр буенча ныклап эшләнгән, һәм хактан да бу безнең өчен инде зур өмет. Без искусственный интеллект дигәндә, бөтен мөмкинлекләр дигәндә, хактан да бу һәрбер кеше өчен зур дәвер дә һәм үзене күрсәтергә мөмкинлек тә. Шул ук вакытта, җәмәгать, инде менә бүгенге пленар утырыш дигәндә, безгә зур горурлык, безнең белән Дәүләт Советы Рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшин дә катнаша. Әйдәгез әле, бергәләп кулларны чаплап, аңа рәхмәт әйтик. Бүгенге утырышта, җәмәгать, безнең 48 төбәктән, шунда инде безнең Татарстан Республикасы да 301 татар эшмәкәре катнаша. Безнең чакырылган кунаклар арасында инде хөкүмәт әгъзалары да, Татарстан парламенты депутатлары, Сәнәгать һәм сәүдә палаты вәкилләре, Татарстанның инвестиция агентлыгы җитәкчеләре, төрле ширкәтләр җитәкчеләре, Татарстанның рәсми вәкилләре, Россия Федерация төбәкләрендәге һәм чит илдәге татар оешмалары вәкилләре, җәмәгать эшлекләре һәм массакүләм мәгълүмат чаралары да хезмәткәрләре катнаша. Шуңа күрә иң башында, әгәр дә рөхсәт итсәгез, инде мин үзебезнең Президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнехановның сезгә сәламләвен җиткерер идем. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали Миңнехановның Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре 15нче форумында катнашучыларның сәламләве. Хөрмәтле форумда катнашучылар, кадерле дуслар! Сезне, Татарстанның дусларын һәм эшлекле хезмәттәшләрен, Россиянең төрле төбәкләреннән һәм чит илләрдән килгән татар эшкуарларын башкалабыз Казан шәһәрендә ихлас күңелдән сәламлим. Мондый форум республикабызда менә инде 15нче тапкыр уздырыла. Бүгенге көндә Татарстан Россия Федерациясенең таяныч төбәкләренең берсе. Куәтле җитештерү комплексы һәм һөнәрендә иң югары осталыклы ирешкән кадрлары, киң үсеш алган инфраструктурасы, Россия Федерация Хөкүмәтенең һәм шәхсән Россия Президентының Владимир Владимирович Путинның ярдәме нәтиҗәсендә республика социаль-икътисадый тотрыклыгын саклап килә. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы һәм Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгы уңаеннан уздырылган колачлы чаралар безнең һәрвакыткыча милләтара һәм динара татулыкны, гражданнар җәмгыятендә тынычлыкны саклауга омтылуыбызны бөтен дөнья алдындагы тагын бер кат раслады. Дөньякүләм багышланда төрле кыенчыклар туу шартларында без илебез белән бер булып хезмәттәшебез географиясен яңа юнәлешкә кору эшенә керештек. Ислам дәүләте һәм Тын океан-Азия регионы илләре белән эшчәнлектәге җитди башлангычлар, икътисадны үстерү төрле юллар куллану, Нефть химиясе һәм машина төзү, авыл хуҗалыгы, юл төзү тармакларын, массакүләм мәгълүмат технологияләре өлкәсен, эчке туристлыкны үстерү өстенлегендәге игътибар бирү киләчәккә ышаныч белән карарга мөмкинлек бирә. Республикабызда яңа индустрия парклары ачыла, төрле дәрәҗәдәге сәнәгать мәйданчыклары эшчәнлеген киң җәелдерелә. Көнбатыштагы кайбер эшлекле элемтәләребез өзелгән бер вакытта сезне шушы мәйданчыкка резидентлар һәм хезмәттәшләр буларак чакырам. Күркәм гадәткә әйләнгән очрашуыбыз Татарстанда эшлекле хезмәттәшлекне ныгыту кебек һәйәт әһәмиятле бурычны хәл итү юлын булып тора. Бүген Татарстан бизнесын һәм төрле төбәкләрдән илләр җәмгыятьчелеген берләштерүче Бөтендөнья татар конгрессы аеруча мөһим роль уйный. Туган телне саклауга, рухи әхлаки үсешкә һәм татар халкының күп гасырлар дәвамында туплаган асыл мәдәни хәзинәләрен тагын да арттыруга бергәләп зур өлеш кертүегез без югары бәялибез. Форумга эшендә уңышлар, анда катнашкан һәркемгә ныклы сәламәтлек, хезмәт казанышлары, бәхет һәм иминлек телим. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Минем тагын әйтәсем килә инде, быелгы форумның үзенчәлеге буларак без 3 бизнес категория эшләүче татар эшмәкәрләрен чакырган идек. Һәм менә пленар утырышта эре эшмәкәрләр, алар форумда катнашучыларның 12% тәкъдим итә. Урта һәм кече ширкәтләр 40% җитәкчеләре һәм үзмәшгульләр 48%. Һәм әйтәсем килә, уртача яшь безнең 45 яшь килеп чыкты. Иң яшь эшмәкәр Башкортстан Республикасыннан килгән кешебез 24 яшь һәм иң өлкән Мордовия Республикасыннан килгән җитәкчебезгә 81 яшь. Шуңа күрә менә инде без әйтәбез, бу үзебезнең менә төрле өлкәләрдән килеп ничек икәнен һәм урта яшьләр аларны да күрсәтеп тора. Мин тагын әйтәсем килә инде, беренче көнне 20 ноябрьдә без бөтенебез дә бергә Яшел Үзән муниципаль районында булдык. Һәм без башта оештырган вакытта да аның җитәкчесе Михаил Павлов белән ныклап, аңлап, кулга тотышып, бөтен булган сорауларга җавап табарга тырыштык. Һәм 20 көнне килгәчтен ул сезне безнең границада каршы алып, бөтен әйберләрне күрсәтеп, бөтен сорауларга җавап биреп, ихлас күңелдән безгә шундый зур ярдәм күрсәтте. Ул безнең залда, шуңа күрә Афанасьев Михаил Павловга әйдәгез әле зур рәхмәтләр әйтеп, алкышлар белән аңа һәм аның командасына районга уңышлар телим. Рәхмәт сезгә бик зур. Тагын әйтәсем килә, Сәүдә сәнәгать палатасы нигезендә бергәләп эшләдек. Аларның да быел 30 ел, безнең дә 30 ел, шуңа күрә икебезгә 60 яшь килеп чыга. Ләкин аңа да карамастан, без әле яшьләр, эшләргә телибез. Күп кенә эшләрне менә инде беренче, менә уртага салып, ике конгресс белән палатаның эшләве хактан да сез нәтиҗәләрен күрдегез дип ышанам. Әйдәгез, менә безнең бу форум беткәчтен тагын бергәләп үзебезнең команда белән утырып, без инде кире элемтә алып җитәкчеләрдән яңадан программаларга кереп китәргә кирәк. Минем уйлавымча, хактан да бу уңайлы тәҗрибә булса, бу проектның алда да, сөбханалла, әле уңышлары һәм кирәклеге булыр дип уйлап калабыз.